Тәулікнің хайырлы сағатында қайнар сәлемдер юллыйм, дусларым. Мен Туған тел телеканалының сер итеп кына тапшыруының авторы һәм алып баручысы. Дусларым, біз бүгін Яшьләр сарайы сәхнәсендә янәдән сезгә бик күңелле, бик нурлы репортаж эшләргә килдек. Әйе, бүгенге безнең кунакларыбыз безнең эстрадабызда үз урыннарын алган матур парлы дуэт. Алар җырлыйлар, алар шигырь сөйлиләр, алар башкалардан нәкъ шул үтә дә хисле, үтә дә ягымлы, талантлы һәм үзенчәлекле булулары белән аерылып тора. Безнең кунакларыбыз бүген конферансье, билгеле танылган алып баручы артистыбыз Алмаз Мирзаянов һәм сылулардан да сылу, талантлы Зөлфирә Шайдуллина. Дуслар, әйдәгез бергәләп инде без гадәттәгечә сәхнә артларына һәм инде сәхнәдә, залда булган бүтән матур күңелле күренешләргә сәяхәтебезне бергә башлап җибәрик. Сез әзерме? Мин әзер. Алайса киттек. Yandırma şerabın sarış kutularında dünya matur varı varlık ortalarında yaşarak olsun aklık sokma gidersin arzular günler varır şarkılar. Biz hazır попробуем попорino. Хәзер юк эшләми. Итак, Ильнур готов? Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең белән Яшьләр сараеның сәхнә артында менә монда үзегез күреп китәсез безнең популяр танылган артистыбыз Алмаз Мирзаянов. Алмаз бүген бүтән төрле мәсьәләләрендә үз башына алган, үз җилкәсенә алган дөресрәге, ул сәхнәдәге пәрдәләрендә аша яба. Мондагы теге сәхнә күренешләренә дә үзе җаваплы. Ничек хәлләр гомумән, Алмаз? Әлбәттә, Аллага шөкер, әлбәттә. Бу хәтлек эштән башларың әйләнеп китмәдеме әле? Әйләнә инде, йоклаганыбыз да юк. Менә килдек бүген. Булдымы әллә? Не хочу больше. Әйтәләр бит, яхшы булсын дисәң, үзең эшлә диләр, шуңа. Та ашабыз, ябабыз инде. Алла бирсә, менә киләсе килүләребезгә яңа штуралар да куярлар әле, может, монда. Без ябыла торган. Бездә өметләнәбез, инде шушы матур сарайларыбыз тагы да ямьләнер, күңелләнер һәм инде безнең артистларыбызга уңгайлыклар артыр дигән теләктә калабыз. Ә без булганына рәхмәт әле, булганына шөкер. Менә бик тә яттык карантин вакытында, бит шул вакытта бик күңелсез ди. Шуңа күрә монсы өчен дә бик рәхмәт кенә. Әйе, без дә бик сагындык инде сезне, артистларыбызны. Сагынып килдек, рәхмәт. Беләш эшләрне. Сагынып килдек, яратып килдек. Менә матур концерт куярга кирәк хәзер. Әлегә без алмасын сатабыз, аңа әзерләнергә кирәк. Һәм инде сәяхәтебезне сәхнәдә безнең кемнәр бар икән, сәхнәдә дәвам итәбез. Да инде үзе шибәр, үзе шул тиклем нурлы, үзе шул тиклем талантлы безнең Зөлфирә әкәебез. Хәерле кичләр. Ниһаять, без инде бу очрашуны бик озак көттек. Ниһаять, без бүген Уфада. Без дә сагынып көттек. Зөлфирә, менә мин сезне әле Instagram читтәләреннән күзәтеп килгән идем. Менә чын барлыкта сезне күрү белән сезнең күзләрегез менә бер алдам Хиндстан артистларының күзләре кебек, шундый тирән, шундый кара, шундый чиста, шундый матур. Минем шундый бер ситуация булган иде. Мин шундый зур бер мероприятиедә чыгыш ясарга туры килде миңа һәм Азәрбайҗаннан кайткан кунаклар. Һәм миңа шуларның представители килде дә, можете спеть нам наше динде. Мәйтәм, так я и свою пою димин, мин татарча җырлыйм, народный җыр җырлыйм. Нет, наше спойте дин. Мәйтәм, я свою пою димин. Тәки минем паспортымны күрсәтмичә тынышламадылар. Мин татар дип түгел, Шайдуллина Зөлфирә Альфредовна дип язылган паспортындагы язуны күрмичә, тәки тынышламады. Молодцы, кызлар. Андашабыз, что ли? Давай. Марш бросай. И потом интро на Рыма. Азамат. Поехали. Азамат.
Ничек бүгенгә әзерлек, кәефләр ничек? Ой, без инде дөресен әйткәндә, мин һәр вакытта позитивта булырга тырышам. Әмма без бүген бөтенләй йокламаган килеш. Шуңа да карамастан без бу очрашуны әйтәм бит бик озак көттек һәм 100% түгел 200% үзебезнең бөтен көчебезне, бөтен булган энергиябызны чыгарып салырга менә әзер инде. Инде күптәннән әзер. Менә бүген ниһаять килеп җитте бүген. Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Сезнең күз карашларыгыздан, хәрәкәтләрегездән күренеп тора инде. Сез 1000%-ка әзер тамашачылар алдына чыгарга. Ә менә программага килгәндә, Зөфирә, аңлатып китә әле. Бүген сез шушы программагыз белән халыкка нәрсә аңлатырга телисез? Нинди тема ачыклыйсыз? Кеше безнең концертка килеп, русчалап әйткәндә, душой ял итеп кайтып китәргә тиеш. Без менә нәкъ шуны аларның бер менә элеккеге вакытларга, балачак вакытларына үзләренең кирип китеп, шул үзләренең иң ичкерсез самими вакытларындагы эмоцияларын барсына менә без бүген күтәреп алып чыгарабыз һәм шушы җырларыбыз аркылы элеккеге җырлар, яңа җырлар, элеккеге җырларны яңаша әйтеп җырлау. Менә бөтенесе дә була бүген. Үзебезнең җырларыбызда, иске җырларда әйтеп киткәнемчә барлык эмоцияларны бүген чыгарга тырышачакбыз инде без. Алла берсе, Алла берсе. Çizmelerle gülüler şayka Şaşıptı tabirler Senin bilen oğlu kişi Bir baytını izler Ufa orunlarından bir eğlenip gerek misin abi? Yap bakma. Eyden sen. Хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, сезнең каршыгызда зур ышаныч белән һәм зур теләк белән мин аны конференция дип әйтәм. Танылган артистыбыз Алмаз Мирзаянов. Җырчы дип әйтмим, чөнки ул никтер үзен җырчы дип әйтергә кушмый. Шулаймы? Менә шуны аңлатып китәле тагын безгә Алмаз. Җырлаганын ишеткәнегез юкмы әллә? Бар, бик яратып тыңлыйбыз. Рәхмәт бик зур. Ул җырчы сүзе бик зур сүз. Җырчы дип Илһам Абу Шакиров барында, Әлфия Павзаловларында атлаганнар. Бик күп бик җырчыларга да шундый ук җырчы исеме. Һәм Алмаз Мирзаяновка да шул ук җырчы исемен тагып йөртү бер дә дөрес булмас дип уйлыйм. Чөнки тавыш мөмкинлекләре, тавыш киңлеге, тоналист ягыннан, тембр ягыннан һәм мелизматика ягыннан, моңгылык ягыннан алардан бик күпкә калышам. Ләкин мин ничек дип әйтим, бу өлкә миңа әлегә кирәк. Миңа үземнең фикеремне әйтеп җиткерү өчен, инде эмоцияләрне сөйләп кенә, шигырь белән генә әйтеп бетерелмәгәнне мин җыр белән шулай матур итеп тапшырасым килә. Ләкин җырны тыңларлык иттереп түгел, иң беренче чиратта башта җырга кертеп бетерергә дә, менә тавышның кимчелекләре ишетелмәслек итеп, аңламаслык иттереп дәрәҗәдә тыңлап утырсыннар тамашачылар. Ә менә барма, син бит авыр тирән мәгънәле шигырьләрдә сөйлисең. Күңелләрне, бәгырьләрне ярып, менә шуны сорыйм дигән, елаганың бармы? Шигырьнең уртасында күңелем тулып, токталганым бар. Мен тамашачыларга сиздермәскә тырышам, ләкин озын пауза итеп кенә уйларлар дип уйлыйм инде, ләкин күз яшьләре бәреп чыккан моментлар бар. Менә шундый 110 килолы мужик булып 2 метрлы булып басып торсам да, андый моментлар бар, чөнки залда кай вакытны мин аларның аш язмышларын белгән тамашачылар утыра. Алар аркылы үткәрәм. Менә мин сөмеш хатыла мин хәшә китте. Күңел тола шулай дип әйткәндә, чөнки конкрет кешеләр күз алдына килә һәм менә хәзерге мизгелдә дә әле күптән түгел генә үз ярларын югалтканнар, балаларын югалтканнар, үзләрен югалтканнар да бар тамаша залында. Шуңа аларның күзлегеннән үткәчтен күңел тола инде. Әле дә сөйләгәндә күзләренә яшьләр тулып тора, чынлап та менә ничә метрлы, 2 метрлы, метрда 89 бийеклеге, метрда 89. Аллакаем, килограмм әйтмик инде. Син бит буең булгач инде. Килограммнар турында үзең сүз кузгаткач ишетеп калдым. Сер итеп кенә ишетеп калдым. Марафоннарда утыргансыз икән Зөфирә белән. Шундый Зөфирә утырды һәм ул оказывается менә бер ел гаиләле тормыш булу дәверендә әйтеп бирә алам. Гаиләдә хатын-кыз диетада утырса, ират автоматически диетага утыра икән ул. Әле аны кызык шул хәтле хатын-кызның диетага әзерләнүе. Берсе көнгә диета ашый башларга кирәк дигән режим кабына. 1-2 көн дәвамында әйбәтләп кенә тутырып куялар да, матур булмаса да инде сез. Анан понедельник иртән все диета. Диета, обедлар хәтлек сүзләр ул.
Менә Зөлфирә белән безнең бер айга сузылды. Азамат, интрода полный наш свет только работает. Интрода. Как только на сцене появляются баянисты, тогда уже полный свет на җибәр үзен икән. Ниләр нәрсә ул? Пушкадагы егетләр алар кайда икән? Әйдә әле Алмаз турында әле үзе күрмәгәндә, үзе ишетмәгәндә серләшеп алыйк Зөлфирә. Күптән түгел генә бит инде сез гаилә корып җибәрдегез, әйме? 2 ел инде үтеп киткән, күптән түгел дип. Без Алмаз белән бер 4 ел элек инде очрашып йөри башлаган идек. Соңыннан ниндидер сәбәпләр аркасында шул кеше сүзе булган микән инде, неуверенность булган микән, юлларыбыз аерылды. Һәм ел ярым вакыттан соң без яңадан кавышып киттек. Аллаһка шөкер, әтием белән танышып калды. Менә әле сөйләшеп торган идек. Мин бик шат Алмазга кияүгә чыкканым белән. Алмаз бик тырыш, бик төпле, бик ничек дип әйтим, үз сүзен әйтә белә торган кеше бу вакытта, бу вазгыятьтә дип әйтим, үз сүзен әйтә белә торган, дөрес итеп үз фикерен җиткерә белә торган кешеләр бик азалар. Шуңа күрә минем ирем, минем терәгем, Аллаһка шөкер, без шушы концерт юлларын, шушы тормыш юлларын бергәләп атларыбызны бинтләнеп, мин Алла теләсә халкыбыз белән, тамашачыларыбыз белән бергәләп ала бирсә. Амин. Зөлфирә, менә син үзеңне иҗади яктан Алмаз белән кавышкач ничектер яңарак сулыш алып ачтым дип әйтә аласыңмы? Әлбәттә. Ул миннән күпкә акыллырак дип әйтсәң дә гын ялгыш булмас. Мин барыбыр да теге шаярак дип әйтсәң дә дөрес булыр. Әле ул вакытка Алмазга кияүгә чыкканчы барыбыр да әзрәк җилләр уйный иде башында. Менә безнең минем шундый период булды. Алмазга кияүгә чыкканчы һәм Алмазга кияүгә чыкканнан соң дигән. Мине ничектер Синең тормышың ике өлешкә бүленде. Өлешкә бүленде. Дөресен әйткәндә, әтигә кадәр һәм әтидән соң дип тә әйтсәм була. Чөнки менә безнең мине тормыш китерде дә менә шулай итеп алып селкегән кебек булды. Зөлфирә уян, взрослая жизнь началась дигән шикелле итеп. Һәм дөресен бер атлы шундый ниндидер менә серьезный ниндидер адымнар ясарга кирәк булды, бөтен үземә уйлап. Алмаз әйтәм бит, һәр вакытта минем терәгем, Алмаз мин ялгышкан вакытта һәр вакытта мине төзәтә. Мин аны беләм, ул миңа яхшы ният белән бу фикерләремне, үз фикерләрен миңа аңлаткан. Мин барыбыз да үземчә эшлим инде. Әмма Алмазның әйткәненә колак салам әлбәттә. Мин әзме күпме инде хәзер сәхнәдә үземне культуралырак иттереп сөйләшергә өйрәндем дисәм дә дөрес булыр. Мин барыбыр да авылча рәхәтләнеп, нушо дип әйтергә могла рәхәтләнеп. Бер Шул инде, бик күп инде сүз. Әйтеп бетергәнсез. Әле көннәр буе рәхәтләнеп сөйләшергә ризамын. Рәхмәт, безгә дә сине тыңлау шул хәтек рәхәт, шул хәтек ихласлык, шул хәтек самимилык синдә. Искиткеч. Дөресме ул, син Алмазны беренче тапкыр күргәч Окбургка ялгансың икән. Алмаз бик күп интервьюларында шулай ди. Мине беренче күрде дә ул Окбургка ягылды. Уштан язды татарча әйткәнме? Ничек булды? Журналистлар безгә бу сорауны һаман бирә. Алмаз, мин туйдым. Гел бер сорау, гел бер җавап бирәсе килми. Инде соңыннан Алмаз әйтә, менә Зөлфирә мине күрде. Автобуста мин аңа эндәшүм булды, Зөлфирә обморокка алды да егылды. Шуннан соң бер нәрсә хәтерләмим, ул миңа кияүгә чыкты дип әйтергә ярата инде ул. Әдресен генә әйткәндә, мин ул вакытта Алмаз белән танышкан елны Рифат Зарипов төркемендә эшләп йөри идем. Җырчы буларак, өстәмә җырчы буларак инде. Һәм автобуста барганда Алмаз Рифатка булыша иде экрандагы рәсемнәрне ясау, сүзләр чыгартыру буенча. Шунда мин Алмаз сөйләшеп барган идем. Әйтәм, шундый зур гәүдәле мужик, үзе шундый менә теге сабый балалар шикелле менә бер катлы бигрәк әйтәм, бу нинди кеше икән соң бу дип шак катып менә авызына карап, шулай итеп аптырап бардым инде. Мин әйтәм, бигрәк бала күңелле кеше икән бу дип әйттем. Ул дөрестән Алмазның күңеле бик чистаның, бер кашында бер кемгә начарлык та теләми ул. Усал, мин бер нәрсә әйтим, әмма каты итеп тә әйткән ул, ир кеше шундый булырга тиештер инде ул дип уйлыйм мин. Салават күтәри төсләре, кузгата уята төсләре, тормышта күперләр булсын. Менә шу столпларга гына карасагыз да, булар барысы да без икебез бергә уйлап чыгарган әйберләр. Нидер һәрбер багана монда нидер мәгънәдер әйбет. Бу Салават күпере төсләре дип әйтәсе килде инде безнең, әмма монда 7 стойка, безнең Салават күперендә дә 7 төс. Менә концерт барышында шушыны бик әйбәтләп карасыз, аңларсыз. Безнең гомеребез дә 7 төстән бара дип әйтәсебез килә. Концертыбызда да нәкъ менә гомернең төрле чорлары була. Куе
қара вакытлары була, кызыл төсләре була, ал төсләре була, зәңгәр төсләре була. Менә шуларның һәрбер төсне гомернең һәрбер чагылышын без менә шу концертыбызда аңлатырга тырышабыз, Алла берсе, Алла берсе. Инди. Аяк инди ету. Bir güne kutlu. İnci, bir güne kutlu, pожалуйста. Benim bizden ne başlaması yok. Mezgillerini bir güne kutlu civer de ben попробую или була или yok. Дуслар, тагын бер тапкыр сезгә сәлам юлым. Шушындай матур Салават күпере астыннан сезгә Салават күперенең һәрбер матур төсенең иштәлеген, нурын бүләк итеп, менә әйтәсем килә, бигрәк матур кызлар басып тора. Ул киемнәре, ул кул чатырлары да бит инде шундый Салават күпере тематикасында. Хәерле кичләр сезгә беренчедән кызлар. Хәерле кич сез. Сез инде безнең Алмаз Мирзаянов һәм Зөфирә Шайдуллина төркемендәге биючеләр буласыз инде, шулай бит? Әйе. Аңлатып китегез әле кызлар, беренче чыгышыгыз. Тагын бер кыз. Онтырга ярамый, монсы чөнки Башкортстан кызы. Кайсы районнан әле? Федоровка районыннан. Эй, бу Алмаз, әйттем бит дуслар, алар үзенчәлекле, алар башкалардан бик күп сыйфатлар белән аерылып торалар. Карагыз әле, зәңгәр, сары, кызыл, яшел, нәкъ Салават күперенең иң матур якты төсләре. Кызлар, сез беренче чыгышка хәзерләнәсез. Бу бию нәрсәне аңлатачак идегез, үзегез аңлатып китегез әле. Кайсыгыз аңлатып китә ала? Әйтегез, мин бу беренче җыр безнең Салават күпере дип атала. Шуңа күрә без шушы киемнәрдән киендек һәм шулай ук безнең иң башында шигырьләр, 7 куплеттан шигырь. Шушы шигырь вакытында без һәрберебез аерым биебез, һәрбер тематиканы күрсәтәбез һәм шуның бергә Зөлфирәдер чыга, и без бергә биебез буныз бергә. Сез үзегез менә Салават күпере чыккач, күкләрдә барлыкка килгәч яңгырдан соң теләкләр телисезме, ышанасыз менә шуның тылсымлы бер табигатьнең күренеше булган. Әлбәттә. Әлбәттә, мин бик каты ышанам. Сез беләсезме, кызлар, аеруча төшеңдә Салават күпере күрсәң, нәрсә булачак икән беләсезме? Юк, мин белмәйдем әле. Менә мин сезгә сер итеп кенә әйтәм, Роза Хайруллина, сер итеп кенә тапшыру әйтәм сезгә. Әгәр төшеңдә Салават күпере күрсәң, синең ниндидер менә планлаштырган эшең бик уңышлы барып чыгачак. Киләчәктә Алмаз, ничә бала гаиләдә, ничә бала күз алыйсың? Ничә бала тудыру теләге бар сездә? Менә беләсезме? Аллаһ Тәала күп менә бирә, иң беренче рата шундый җавап инде. Барыбер дә үзенең күз аллы бардыр инде кешенең. Мин нишләптер һәрвакыт ике малай, берсе Рахман, берсе Рахим дип уйлап йөридем. Мәктәп кыз туса Рахман дип кушып булмас инде. Табарбыз исемнәрен Аллаһ Тәала бирсен генә, һәм дә сау сәламәт сабыйлар куандырсын безнең гаиләбезне. Чөнки мин беләм, безнең гаиләдә бәбиләр туса без генә түгел, күп санлы тамашачыларыбыз да куаначак. Әлбәттә, чөнки менә бүген дә кабатлап әйтәбез, Уфа тамашачысы сезне сагынып көтте. Нәкъ сезнең тамашагызны теләк белән карага килгән тамашачы гына көтеп утыра әле сезне. Залда һәм башларга кирәк. Әйдәгез китик, без сезгә уңышлар телибез, Алмаз. Әле алда әле сезне бик матур әңгәмәләр көтә дусларым, безнең яраткан җырчыларыбыз Алмаз Мирзаянов һәм Зөфирә Шайдуллина белән. Шуның өчен Туган тел телеканалы сер итеп кенә тапшыру һәм мин Роза Хайруллина белән бергә калыгыз. Барса шундый талантлы, акыллы, матур шигырьләр араларында аерып әйтә торган берсе бар инде. Алар ошыламаслар инде, калганнар әйтмәдегезме әле? Менә безнең Илүзәбезнең зур шатлыгы бар. Ул бөтен Татарстанның шатлыгы, горурлыгы. Илүзә әле узган атнаны гына татар кызы конкурсында зур җиңү яулап, Казан гүзәле 2021 исемен яулап алды. Искиткеч котлыйбыз без сине, Илүзә.
Мугжизалар көне. Менә мин югыйм. Хәзер барырга килдем. Әйе, сезнең каршыгызда янәдән мин сер дип тапшыруын алып баручысы Роза Хайруллина һәм инде Зөлфирә Шайдуллина. Шайдуллина Мирзаянова. Мирзаянова кушылды менә. Мирзаянова да кушылды. Мин паспортта Шайдуллина булып калмадым. Әмінә сәхнәдә инде мине монда Башкортстанда Шайдуллинды беләләр, Татарстанда инде хәзер Мирзаяновага әйләнә башладылар әкренләп. Мин хәзер официально Зөлфирә Шайдуллина Мирзаянова булып яңгырыйм инде концертларда. Менә шул. Кызык булса булыр. Безнең концертыбыз да шундый узак. Если что. Бик матур, бик иштәлекле башланып китте. Менә әле алмаз шундый кызыклы сүзләр сөйләде. Әйме аның әтисе әнисен машадан мәшә кулларын биреп каршылай. Үзе алмаз нинди шулай әйтәме сине хәсәрлеклеме машиналардан кулларын биреп. Мине көн сайын нәрсә белән дә булса шаккатырга тырышалар. Менә теге приятный шаккатырулар була бит. Менә 8 мартка гына да без йоклаганда юк инде дөресен әйткәндә теге кеше төсле мендәргә башыбызны куеп менә шулай итеп 2-3 сәгать эләгәнде. Алмаз 8 март көне шалдан соң гостиница снимать итеп, зур кәрзиннәр белән чәчәкләр заказ итеп, моторым ял итеп, миңа шундый ял ясады. Әмма бу дөрестән дә теге хәлемә керә бит инде минем димәк дигән аңлата. Һәр вакытта менә шундый приятный сюрпризлар ясарга ярата инде. Аллаһка шөкер. Эй, вообще супер кеше. Субханалла күстимәсенә куя, монда агач миндә шакып куйым әле дуслар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә сиңа багышлап шигырьләр язганы, сөйләгәне бармы? Икегез генә калганда. Икебез генә калганда миңа алмас көн сайын шигырьләр сөйли, безгә бит ятларга кирәк концерт программасына. Концерт программасы ансу аерма менә үзеңә генә ниндидер кагалышлы шигырьләр. Бик сөйләгән юк буга инде. Ну, концерт вакытында туган телдә бик күп хисне җәмләгә турып була, әйтергә теләгәнне әйтеп бетереп була. Туган телдә тик бер хисне җәмләгә турып булмый, аны ничек яратканны әйтеп бетереп булмый дип миңа һәр вакытта концертлар миңа багышлап сөйли инде шул шигырьне. Миңа приятно. Приятно. Миңа да менә шушлар ничек шул хәтле күңелле рәхәт. Бер мәлне минем кулым әкрен генә Зөлфирәнең кулына барып тоташмасынмы? Кулыннан тоту белән ышанасызмы юкмы? Бөтен дөньяны аклыкка күмеп, аппак кар ява башлады. Без инде моны Аллаһ Тәгаләнең бер билгесе итеп кабул иттек дә, менә шул мизгелдә тотынышкан кулларыбызны әле һаман да ышкындырганыбыз юк, ышкындырга язмасында. Хөрмәтле тамашачылар, Алмаз үзенең чыгышын сәхнәдә дәвам итә. Без инде монда тиз генә Зөлфирә белән тагы да очрашып сөйләшеп алырга булдык. Киенәбез, әзерләнәбез. Әйе. Дуслар, менә әле нәкъ Алмаз Инстаграмдагы сезгә хат язучылар турында сөйләйме? Зөлфирә, нинди хатлар күбрәк килә? Дөресрәге, сезнең күңелегезне төшергән хатларга сез хат язучыларга сез бәхет тили аласызмы? Әлбәттә. Инстаграм шелтәре безнең Алмазның да аккаунты ачык бит булып санала, минеке дә ачык бит. Шуңа күрә без кем нәрсә генә язса да без аларга рәхмәт кенә язсыннар үз фикерләрен. Но кайыр вакытта инде үзенең агын менә теге була бит шундый кешеләр, агын чәчеп каласы килә торган. Алар миңа гына түгел, алар Алмазга гына түгел, алар бөтен кешегә шулай итеп язалар. Үзләренең туганнарына да, дусларына да, безгә, артистларга бигрәк тә бит инде ачулары килә. Без аларны аңлыйбыз. Мин инде әйтәм, кәефегез булмаган чак булды бугай апай дип язып җибәрәм инде кайыр вакытта. Кемдер нәрсәдер аңламыйча гына теге нидер менә кирәкмәгән сообщениелар язучылар бар, күп, алар булыр да инде булсыннар. Миңа Фирзара Муртазингел әйтә, кызым сөйләсеннәр, значит ты впереди дип әйтә иде һәр вакытта. Менә димәк без алда сөйләгез, рәхәтләнеп сөйләгез. Бәхетле булыгыз. Шул гына. Бәхетле булыгыз. Әйе. Зөлфирә, Алмазга хисле кеше буларак, иҗади кеше буларак, бирәктә шигырь яратучы, син дә хис әлбәттә иҗади кеше, әмма ләкин ул хисле күңеле төшкәндә ничек ярдәм итәсең Алмазга? Андый бик кешеләр бит, алар күңел төшенкелегенә дә бик бирелә. Төшенкелегенә бирергә ярамый Алмазга. Мин һәр вакытта аны ничек тә поддерживать итәргә тырышам инде менә. Була бит, ул дөнья тормыш булгач. Уфа концертына ничек кенә үтеп чыгарбыз дип бик каты борчылды. Моторым әйтәм, настроениеңне гына бетерә күрмәзин карышын дидем. Чөнки Алмазның настроениялары беткән вакытта төшенкелеккә бирелү инде ул бөтенләй аерым. Алла сакласын, андый депрессия була күрмәс. Алай булганы булмадымы әле бергә тормыш корганнан соң? Юк, Аллаһка шөкер, була күрмәсен. Настроениялары беткән вакыт була, ул вакытта Алмазга тимәскә кирәк. Дәшмәскә кирәк, тимәскә кирәк. Мин каядыр читтә йөрим. Хәзер инде шундый метод уйлый башладым. Мин Алмазга күзенә карап торам, ул көлгәнче күземне алмыйм аннан. Менә шулай торам. Димәк, син узакына карап торсаң, Алмазга ул елмая һәм барсы. Ул елмайса, әгәр дә теге хәлләр бик начар булмаса инде, шулай торып көлдереп, дальше ничек тә хәлләр яхшырып китә инде. Булай бик каты нык бер нәрсәгә ачуланып, нервланып бирсә, аңа тимәскә, аңа дәшмәскә кирәк. Менә шул гына. Алмазның иң син әзерләгән, яратып ашаган ризыгы. Bütün ризыкларымны ярата башлый, иң яратканы голубцы. Мин киттем.
тагы менә вакыт килеп җитте менә. Бер генә сорау булса, җавап бирә алам әле. Әйе, ә менә бергә кибетләргә киемнәр саларга барганда ул сиңа инде киңәшләрен бирәме? Әлбәттә, мин аңа әйтәм, хәзер без бергәләшеп киенәбез, чөнки безгә ирле хатын дип әйтәм, бер төрле итеп моторак, бер төрле стильдә киенергә кирәк. Мин дә алмаса күбесенчә шундый классический киемнәр кидертәсе килә инде барыбер да минем әтием, чөнки гомер буе костюм шалвардан йөри, бәлки шуңадыр да. Мин киттем. Булды. Алдагы сораулар, җаваплар, алдагы минутлар, дуслар, киттек. Мен инде монда алмаз кырына басып торам. Дусларым, һәр вакыт әзер, һәр вакыт менә шушы пар белән сөйләшәсе генә килеп тора инде. Хәбер җырасы чыгар. Безнең дә бик әңгәмәгә шундый шатбыз без. Рәхмәт. Сөйләшү үзе бер рәхәт, үзе бер бәхет. Кайбер кеше сөйләшәлмичә тилмерә бит. Шуңа күрә, не? Шулай. Менә хиссе кеше буларак нәкъ шушы сорауга җавап бирәләр. Нәрсә ул Алмаз Мирзаянов өчен бәхет? Бәхет бүгенге көндә янәшәмдә сөйгән ярым булу. Яраткан кешем белән яшәүем бәхет. Әтием, әнием исән сау булу. Анарсың туганнарым, бер туганнарым сау сәламәт булу. Бәхет хәтта менә шушылай бер алга, бер алтка китеп торган операторыбызның да алны ялны белмичә безнең өчен дип камерасын, авыр камерасын күтәреп йөрүдә ул зур бәхет бит. Сездә бәхет. Рәхмәт сезгә. Алмаз кебек фикер йөртсеннәр, һәрбер кеше миңа калса җиһан яктырыр, тагы да күбрәк изгелек артырыр Алмаз. Әлегесе көндә кайларда тормыш көтәсез? Әле гына сәхнә артында Зөлфирәләрдә яшибез бит ди. Без карантин башлану белән авылга кайтып киттек бит. Шунда яшибез, Аллага шөкер. Бу кайсы район? Әйдә, тамашачыларга ачыклабрак китик әле. Кайсы район, кайсы авыл? Татарстан Республикасының Теләши районы. Теләши дигәннән алынмаган, Теләши түгел, просто Теләши. Теләк дигән алынган икән, оказывается. Мен узган Теләши дип сөйләп йөргәнем, хәзер аларда яшәш, алай дип әйтергә ярамый. Тешче белән, әби белән бергә матур итеп гомер кичерәбез без, Аллага шөкер, бүгенге көндә. Бик әйбәт, бик яхшы. Безнең Алмаз инде дуслар концерт барышында я сәхнәдә шигырен сөйли җырлый. Я тиз генә киенә дә менә шунда инде кайда пар чыгарырга кирәк, кайда утны үзгәртергә кирәк. Барсында үзе башкара. Ничек соң синең әле хисләрең, хәлләрең, концерт бара бит инде. Әйбәт. Хәзер бик ответственный җыр, бик моңсу җыр. Минем иң яраткан җырым. Зөфирә башкаруында. Китмә дип атала. Миңа җырлыйдыр инде. Аларда торабыз бит. Бу дөньяның Алмаз. Үтерә инде бу. Тәрәзәдә ятимлекнең шаулә күләгәсе. Сау булаш. Күңел кышып елый, нигез йортның юан бүрәнәсе. Тәрәз төпләрендә гөлләр иде. Озатып калган, каршы алган пар күз көтә иде. Алмаз Мирзаянов 1 миллионын эшләдеме әле? Менә тотып кулында, менә миллион дип тоткан миллионым юк минем. Юк. Әлегесе вакытта нинди машинада йөрисез? Kia Soul дигән гади генә машина. Кредитын яптык яңа гына, Аллага шөкер. Без сезне котлыйбыз. Ярый, ансында исән сау гына түләп бетергә Ходай ярдәмен бирсен. Алмаз, менә тыңлыйм, шигырьләр берсеннән-берсе матур истәлекле. Әни инде яза башлаган икән, әле әйтеп үттең, үзең шигырьләр. Кашан яза башладың, язасыңмы, язарга уйларың бармы? Кичкенәдән шигырьләр язам, ләкин бер кемгә дә укытмыйм да, бер кемгә сөйләмим дә. Әле синең үзеңнең сәхнәләрдән үзең язган шигыреңне башкарганың юк? Юк. Сәбәбе? Мин оялам. Минем җырларым да бар. Алмаз, мин сиңа карап торып, бу шигырьләрең нинди тирән мәгънәле икәнлегенә инде ышанам, ә син нишләп?
Bilmem, belki kelajakta görürüz. Пока yok ko'rsatmayman. Шушы Баһадирда шибәр улы гәүдәле дип әйтә ул үзен. Егет бу тормышта иң куркканы нәрсә икән? Титин чыгарудан осынга калырга дип куркам, киттем ярыймы? Шулай инде дуслар. Иң кызыклы сорауларны бирә башлаганда гына наша артистларыбыз үзләренең вазифаларын башкарырга чыгып китәләр сәхнәгә. Шунлык белән күңелле дә инде ул сәретеп кенә тапшыру. Көтелмәгән монда үзгәрешләр, хәрәкәтләр, эшләр. Алмаз үзенең эшендә дәвам итә. Төтен чыгара. Булды. Keyin bu yerdan so'ng, bu buydan so'ng chiqam. Sahnada Haydi biyu turkumi. Yigitlarga o'ng'ishlar. Sen biyushira ekan, qora qizlar do'stlar. Big jingle indiyskiy biyu. Bir qo'l bilan lampochka berasan, ikkinchi qo'l bilan pisi yepisan. Шулай ук тамашачылар арасында без танылган популяр автор башкаручы, аларны гүл мин Алмаз Айдар Алмаз диерим. Бүген Айдар үзе генә килгән. Айдар Юнусов, хәерле кичләр сиңа Айдар. Хәерле кичне аерасың икән безне, Роза. Бик шундый рухи азык алдым үземә. Күптән көткәнем бу концертны. Аллага шөкер, менә насип булды. Алмаз һәм Зөлфира Мирзановлар концертында булырга. Менә әлдә ничектер аерылып булмый, шундый хисләр, шундый эмоциялар бу концертны мин һәммәгезгә дә карарга тәкъдим итәм. Молодцы егетләр, молодцы Алмаз һәм Зөлфира Мирзановлар. Сезгә киләчәктә уңышлар, саулык, сәламәтлек, гаилә бәхете телим. Hörmətli televizor qarşı dostlarımız, Алмаз Мирзаянов, Зөлфира Шайдуллина концертында менә беләсезме? Бүтән җаннар тәннәр эреп ял итә. Әле алар шундый искиткеч дуэт башкаралар мәхәббәт турында. Кеше сүзләр, матур ки, һәм матур искиткеч моң агыла бүтән яшьләр сараена дуслар. Алмаз достым, Зөлфира достым, мен инде аларның гаиләсенә телимен иҗади уңышлар, саулык, сәламәтлек. Менә шундый концертлар инде аларның киләчәктә дә артканнан артып торсын, һәм дә инде тамашачы мәхәббәтеннән аерылырга язмасын. Тамашачы мәхәббәте артканнан артсын, күбәйгәннән күбәйсен. Без инде чын күңелдән аларны котлыйбыз. Уфада ялгышмасам беренче шахсан концертлары. Соңгысы булмасын. Алла бирса, менә Алмаз әйтүенчә, 2-шәр, 3-шәр, 5-шәр атналар буе концерт куеп Уфа тамашачысын шатландырырга язсын аларга. Алмазның сиңа бүләк иткән иң кыйммәтле бүләге. Йөргән вакытта, яшәгән вакытта. Алмаз исә ул иң кыйммәтле бүләге, мин уйлыйм, күңел халәте буенча инде. Менә минем әйткәнем киткәнчә, мин үземә хөрмәт, минем туганнарыма хөрмәт, ул минем өчен иң зур бүләк. Бу инде бернинди кылануларсыз әйтәм мин хәзер менә ничек бар. Булай теге материал дип әйткәндә, безнең квартирабыз бергә общий алынган квартира. Менә шул бүләктер инде бәлки. Иң кыйммәтле бүләк аннан соң Айдар абый Галимовның миңа сюрприз ясавы бит инде. Алмаз миңа дип Айдар абый Галимовны чакыртып туебызга сюрприз ясады. Мин шок хәлендә калдым. Ул минем өчен бик зур бүләк булды. Гомумән мин бит инде әйтеп киттем, Алмаз мине һәрвакытта сөендереп, шатландырып, сюрпризлар ясап, нәрсә беләндер күңелемне күтәреп йөрергә тырыша, Аллага шөкер. Хөрмәтле тамашачылар, костюмнарга шулай экскурсиялар ясаганда мин инде үземә дә берәр әйберне киеп тагып карыйсы килә. Менә бу менә матур гына калфак, шундый карагызлар искиткеч. Менә үземә куйсам ничегрәк микән, миңа килешәме дуслар? Миңа калса бу бик килешә миңа.
Концерт ошадымы сиңа? Миңа бик ошады. Миңа да бик каты ошады. Күптәннән концертларга да йөргән идек. Әмма мондый концертта булу мин бик бәхетле, рәхәтләнеп ял иттек шын күңелдән шахырында. Алга алмашка әйтәсем килә. Уңышлар Зөлфирәгә һәм бәхет телим аларга. Алмаз безнең дус бит инде без аның белән. Аның беренче җырына клип төшергән танышкан идек бит инде Шакмашка килде, Рапатка килде, Индираларга шунда ныклап таныштан идек. Шуннан бирле дуспыз, Аллага шөкер. Менә бүгенге көндә Алмаз Мирзаянов һәм Зөлфирә Шәйдуллина репертуарындагы иң синең яратып тыңлаган җырың бармы? Иң яраткан җырлары миңа Парлы очрашу дигән җырны ныгытып, әлбәттә ныграк ошый менә. Яратам. Рөстәм, мин белүемчә син инде чынлапта татар эстрадасын җентекләп күзәтәсеңдер, әйме? Менә Алмаз Мирзаянов һәм Зөлфирә Шәйдуллина пары, дуэт пары, әйме? Безнең бит дуэтлар күп хәзер. Нәрсә белән аерылып торалар синең өчен? Нык гадиләр, шундый нык ачыклар, менә нык бирелеп концертны алып баралар. Мин аны беренче тапкыр, кстати, бер концертта булдым аларның. И менә беренчегә шуны сиздем. Хотя ул теге интернет челтәрләрендә дә сизелә, но когда син вживую смотришь, ул ныграк та сизелә. Алмаз башкаруында Уфалла дигән җырны бик яратып тыңлыйм. Һәм мин Алмазның моны шигырь сөйләгәннәрен бик нык яратам. Һәм әлбәттә Алмаз шундый шәп сатира юмор остасы дип әйтәсем килә инде. Бик ихтирам итәм мин аны. Уңышлар теләйбез. Sizden kilgen enerji, sizden kilgen değer gözlemeli bir çok yollarda yurttaşa varsa. Tatar Mono konkursu çıkmışısı, Zülfirə Şəydulləna Mirzayeva. Алмаз Мирзаянов! Türkümüz bilen karşınızda başlayamız. Siz hazır mı? 1, 2, 3, 4, 5. Бәхетле булыгыз дип кенә әйтәсе килә һәрбер минем яраткан тамашачыма. Искиткеч, соклангыч, аклык, сафлык, энергетикасы бөркелеп тора торган парлы дуэт Зөлфирә Шәйдуллина Мирзаянов һәм Алмаз Мирзаяновның концерты шушы матур, ихлас, позитив дулкыннарда тамам дуслар. Бары тик хисләр, бары тик шундый ниндидер дәртле матур уйлар, фикерләр белән генә тамамланды бу концерт. Мин уйлыйм, без сезгә бу тамашаның шундый үзенчәлекле ихласлыгын, матурлыгын, сафлыгын бирә алганбыздыр дигән ышанычта калабыз дусларым. Һәм инде сезгә мин киләсе очрашуларыма тиклем, хөрмәтле минем туган тел телеканалының сер итеп тапшырган тамашачылары, бер үк үзегезне саклагыз. Менә Алмаз белән Зөлфирә кебек мәхәббәттә һәр минуттан ям табып, тәм табып, бергә булып, бердәм булып яшәгез. Ярыймы? Киләсе матур, рәхәт күңелле очрашуларга тиклем. Пока-пока.